Көзле күңел күзгісі. Көзле фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Ең күчле кешегә дә ял кирәк диләр. Шуңа күрә дә ничек ял итәргә дисезме? Менә әлегә кадәрле безнең белән очрашкан чыга, күпме мәш килгән эшләрегез, мәшәкатьләрегез бар, калдырасыз да, кабызылган туган тел янәшенә елышасыз да, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышына игътибар бирәсез һәм безнең белән бергә каласыз. Әнә шулай ял иттерәчәкбез сезне. Ихлас теләкләрдә, хәерле сәгатьтә дип эндәшә. Сезгә, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, һәм үземнең бүгенге кунагыма тапшыруын әзерләп алып бара, һәр вакыттагыча Зифа Нагаева. Кем булыр бездә кунакта дисездер? Эй хатын кыз, дөнья яме, дөнья гаме. Ничә тапшыруларымда мин бу хакта сүз алып барсам да, инде күңелемнән бетте бу турыда сөйләргә сүз тамам дип тукталганым юк. Әле кыш көннәренең берсендә каршыма шундый матур образ пәйда була. Шәлем матур итеп бөркәнгәндә, ап-ак карларны күзәтә, миңа табан каршы килә. Йөзе көлә, йөзенә кояш төшкән. Дөнья сизә ул хатын кыз икәнен. Дөнья күрә эче тулы моң икәнен, жыр икәнен, яшәү кадерен, тормыш кадерен белә икәнен. Без шулай очрашып икәү бүгенге тапшыруга карар кылдык. Ул Авыргазы районы Талгазы авылында туып үскән Гөлнара Барый Габидуллиннарның сөеп үстергән кызларының берсе Гүзәл Габидуллина. Гүзәл хакында әйткәндә, бер яктан хатын кызга хас бөтен матур сыйфатлары белән янәш. Әйе. Ул Россия Федерациясе прокуратурасы шәрәфле хезмәткәре, Башкортстанның атказанган юристы, отставкадагы полковник һәм калган бүтән якларын тапшыруда яктыртырбыз. Сәлам юлладым, Гүзәл. Исәнмесез, Зифа апа, исәнмесез, тамашачылар. Ничек кенә кәефләр? Аллага шөкер, әйбәт, күтәренке. Шулаймы? Менә минем әйтеп китүемчә, син үзең дә бит инде тапшыруга килер алдыннан дулкынланып, иң мөһиме максат нидә дигәч, максат шул синең хатын кыз булмышыңны ачуда дигән идем. Һәм без моны тормышка ашырырга тиешбез икәү. Әйдә әле без сине бәлки чакларыңа кайтып китик. Әле әйтелгән юридик юлга юнәлеш алганнан, җырлы гомерләр буйлап атлаганыңнан, гаиләдә әни вазифасы, тормыш иптәше буларак вазифалар үтүдән алда, син шундый минем күз алдында матур гаиләдә үстең. Син тәрбияләндең үрнәкле вакытта, тәмле вакытта сүз кадере, җыр кадере, эш кадере, хезмәт кадере, чөнки синең әти-әниң шундыйлардан булды. Авыргазы район кулланучылар җәмгыятенең бик күп еллар дәрәҗәле рәисе булды Барый Әхмәлетдинов һәм әниең инде шәхсән Зифа Нагаева белән берлектә театрларда бергә, китапханәчелектә бергә, мин музыка мәктәбендә ул һәр бер сәфәр мәдәният юлында булган, бүтән булган чараларда бергә булган һәм мәдәнияткә олы хезмәтен салган Гөлнара Вәли кызы. Шуңа күрә, менә сез инде туганың Илдар белән матур итеп үсеп, бу гаиләдә син беренче бала булып, сиңа инде иң тәмле чагыда шулай гапа буларак, азрак кына теге шиметтерә торган җирләре дә тими калмады. Балачак ничек хәтердә, нинди хыяллар белән син бу гаиләдә үстең? Әти-әниеңнең син кичкенә чакларында эшкә барып кайткан, өйдәге чакларын ничек хәтерлисең? Ай рәхәтләнеп мин үзем дә шул якка хатирәләремне сагынган идем, кайтып китәм Гүзәл белән. Әйе, Зифа апа, мин үземне миңа бер бәхетле билет бирелгән дип хис итәм, чөнки мин бик матур гаиләдә туып үскән баламын. Яратулык ишендә, мәхәббәт ишендә, иҗади ишендә үземне хис итәм, менә бәләкәй чактан ук әтинең мәхәббәтен тоюмны, әнинең һәр вакыт әти белән әни миңа дус та булды, үрнәк тә булды.
ярдәмчеләр дә булды. Мин күп еллар үткәчтен генә аңладым, мин нинди бәхетле гаиләдә туып үскәнмен икән. Чөнки икенче гаиләләрне дә күрә башлагачтын, күземә икенче рәсемнәр килә башлагачтын, мин шундан гына аңладым, нинди мин бәхетле булганымны икән. Кечкенә чакта мәктәптә белем алганда син бик яхшы укыдың. Минем хәтеремдә һәм һәр вакытта алдынгы сафта булдың. Ул бит инде сыйныфташлар арасында да билгеләнә бара, кемнәрдер инде төрле яклап шулай бит инде син күренеп тора идең. Һәм шул ук вакыттан әти-әнинең янында һәр вакыт җырларга кушылып, җырлап үскән кешесең. Хыял нинди иде? Кем булырга иде? Ни өчен мәктәптән соң син җыр, сәнгать юлын сайламыйча, менә шундый бик катгый рәвештә дип әйтәсе килә, шундый җитди юнәлеш, юридик юнәлешне алып киттең. Ну, бәләкәй чактан бит инде мин сәхнә артында үскән баламын. Әни мәдәният йортында эшли, иҗат эшендә. Мин бию ансамблендә катнашып 10 ел биеп йөрдем. Шуннан соң мәктәптә укыганда без оештырдык вокаль-инструменталь ансамбль классташлар белән инде. 10нчы класска барып җиткәчтен, әти шундый миңа фикер бирде инде, кызым, сайларга кирәк бер һөнәр, профессия үзеңә. Уйлый башладым үземә чынлап та нинди профессия сайларга, һәм ул вакытта бик модага кергән инде юриспруденция. Математика. Юк, мин математиканы бик яратып бетмидерем, шуның өчен мин уйладым да, шундый дәрәҗәле профессия дип күренде дә миңа. Мин имтиханны киттем бирергә минең БГУның юридик факультетына. Аллага шөкер барып кердем. Һәм бер вакытта да үкенмәдеңме дигән сорауны бирәсе килә. Параллель рәвештә җаныңда җыр яшәде, сәнгать яшәде. Һөнәр ягыннан дөрес сайландым икән дип. Бу һөнәргә карата гомумән синең ничек карашың? Мин яраттым бик эшемне. Менә минем характерда ул яуаплылык. Мин эшемә бәйрәмгә йөргән кебек йөрдем 25 ел буе. Нинди якларда гына булмаса да төрле яклар ул профессия эчендә дә бар. Әмма ләкин азакы 10 елны мин прокурорның ярдәмчесе булдым. Масса күләм чаралар белән аралашу буенча. Ул барыбер да иҗади белән ничектер бәйле. Телевидение, радио белән аралашу миңа бик ошыйдыр. Мин бигрәк тә яратып эшләдем ул вакытымны. Гүзәл, матур вакыт, укыган вакытлар, эш хезмәт белән үткән аралык, әлбәттә яшьлек, укыган вакытта да булгандыр, хисләр дә булгандыр, калганнары да булгандыр, талбазы егетләр дә безне карыйдыр, шулай бит. Матур чаклар бит инде ул әлдә син гүзәлләрдән гүзәл дип әйтәсе килә. Гаилә корганда мин үзем дә шаһиты булдым. Сезнең туйның бик мөхәббәт белән, бик зур хисләр белән тормышка чыктың. Ике яктан да күренә иде. Бик матур, ике яктан да көчле, тамырлы нәселгә килен булып төштең. Гаиләнең башының матур башлангычында Сәлиянең дөньяга килүләре, әти-әнинең сөенеп, оныкларны сөюләре, шул кадәрле матур вакыт аралыклары булып, бүгенгесе көнгә бу мөхәббәт сүнү дәрәҗәсенә килде. Минем хәтта менә авызым үзем белән килешми шуны әйтергә, чөнки ул сүнә торган түгел иде. Без бу хакта әйтми булдыра алмыйбыз. Син бу дәвреңә мондый миңа бер генә җавап бирдең сөйләшкәндә. Без синең белән серләшеп тә алабыз бит. Зифа апа, ул минем күзлектә булган чагым булды дип. Әйдә әле үзең ничек искә аласың килә, ничек хәтерлисең килә, һәм ахырына таба ишек күчеп китеш үзеңнән ишетик. Мин бик гашыйк булып кияүгә чыктым. Иремне нык итеп яраттым. 18 ел без шундый тулы бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезне яратышып, Аллага шөкер, безгә шундый бәхет Ходай Тәгалә бирде, без яшәдек. Әмма ләкин бер мизгелдә тормышка карашларыбыз үзгәрде. Иптәшем тәкъдим иткән шарт белән мин килешә алмадым. Шуның өчен без бергә яшәп кала алмадык.
аерылышканда да без бер-беребезгә гафу итенеп, мин сине яратам дип аерылыштык. Менә бик сирәк туры килә, без бит социаль челтәрләрдә дә хәзер бик аралашабыз. Яшь гаиләләр белән дә киткәндә бик сирәк күренеш, бер-берсенә шундый мөнәсәбәттә калып, ярату хисләре сүнмичә, сүрелмичә, менә әйттемчә әле авызымда әйтәсе килми, килешмим дип. Бик сирәк күренеш, бу сездә булган вакыйга. Шулай да мин кычкырып әйтә алам, сезнең арага берәйбер дә керә алмас иде хыянәттән башка. Фәкать хыянәт. Хыянәт бу нилектән менә шартлап янып торган ялкынга хыянәт керә алам. Мини соңул дигән сорауга бит без менә еллар дәвамында шырлар һаман килгән. Бу сорауга һаман ныклап кына җавап бирүче юк. Гүзәл, үзеңнең күзлектән Ну, ничек бу уйлыйсың? шурда гына килеп чыкмагандыр инде ул. Ниндидер сәбәпләре булгандыр, ниндидер шартлары булгандыр. Мин көне-төне эштә, бәлки игътибарлыгым да җитмәгәндер. Теге бер генә як бит гаепле булмый. Бер проблема килеп чыкса гаиләдә, барыбер да бер көн эчендә генә килеп чыкмаган бит ул. Күпмедер вакыт үткән бер шул моментка Китереп китереп җиткергән ул. Әйе, шуның өчен ул бит тыела гына менә башыңа бер информация килде, ой, менә шулай икән икән. Ул күпмедер вакыт килгән бит инде ул шуңарга. Гүзәл, менә шундыйга ышанасыңмы? Мәсәлән, мин кичәгенәк кенә синең мисалда, мин бик дулкынландым сине эфирга чыгарырга, чөнки миңа якын кешесең. Менә бер пәйда булдым шунда, мин бик күп утырам. Бу мәсьәләләр буенча психологлар битләрендә һаман да язалар. Менә аты юлы белән язалар хәзер. 5 минутта иреңне кайтарам. Менә шул телефоннан мөрәҗәгать ит. 10 минутта яңадан берләштерәм, кавыштырам. Булмаганда кебек яши башлыйсыз. Мондый әйбер кешенең ниндидер әйтәләр бит аң дәрәҗәсе, разум дибез бит инде. Таралган да ниндидер мәсьәләдә ничектер һәм ул кабат шушындый хәлләр белән генә җыелып алына аламы? Юк, әлбәттә юк. Дөрес түгел. Юк, дөрес түгел. Мин һәр вакыт көлеп куям, менә тегенеме сихырлаганнар икән, аны ничектер дәвалап булганда, мин һәр вакыт әйтәм, нишләп соң ул ир-атларны гел сихырлыйлар, хатын-кызлар сихырланмыйча калалар, алар үз акылларында кала, ничектер тырыша, гел шул сихырлар арасына ир-атлар керә. Не каясың аларның акыллары була шул моментта дип сорау бирәм. Психология ягыннан, биология ягыннан бәлки бардыр. Иратлар бит инде ул матурлык, гүзәллеккә битараф калып тора алмый бәндәләре. Шуның өчен хатын-кыз барыбер да гаиләне саклап, куркулары да бардыр инде бала турында да бит инде уйларга хатын-кызның барыбер бу зуррак өлеше анда бу эштә. Шуның өчен була шундый мизгелләр, ул бар иратларда да буладыр. Әзрәк үзеңнең якын кешеңә ниндидер суыклык керә. Шуннан соң әле бит хатын-кызлар шул хәтлем шибәр, шул хәтлем Үзләрен карыйлар, аларга гашык булмыйча түзеп тә булмый. Нишлисең инде? Мин менә хатта карап куям кызларга, ну мин хатын-кыз буларак та күз алам. Шул хәтлем матурлар, шул хәтлем шибәрләр. Шуның өчен безнең аерылышкан моментта без үсеп тә бетмәгәнбездер әле. Тәҗрибәсезлек. Тәҗрибәсезлек. Шулай булган икән, менә аерылышып та куйык дигән. Бу сорау бик күпләрне борчый һәм син бит миңа әле булай гына кунак түгел. Син юридик әхәл буларак та утырасың каршымда. Син хукукый яктан да бу якны аңлыйсың, психологик яктан да. Син дипломлы белгеч. Шуңа күрә үз тәҗрибәңнән генә түгел. Кайбер кешеләр әйтәләр, ирләре кайталар да әйтә хатынына. Мин менә башым китте, гашык булдым, берничә алмыйм, аякларым игә кайта, йөрәгем тегендә кала. Менә сине дә ташлый алмыйм, аннан башка да яши алмыйм. Әйдә, ике семьяны да саклыйк та уртада бәлки вакыт үзе берәр нәрсә күрсәтер ди. Монда килешеп буламы бу хәл белән? Менә кешесенә карап, Зифа апа. Минем дусларым арасында бар ханымнар еллар буе 20-30 ел шул шартка килешеп яшиләр.
Айырлы рәхәт кенә әйбер түгел. Син дә килеп бәрелгән көенә бүген ишеттең дә, иртәгә кабул иттең дә, булды, мин түзәлмәдем. Юк, бик каты сакларга тырыштыгыз ике яктан да. Хәтта мин аңлыйм, син бер аравык, ул үзе дә бик җафаланып, сезнең Һиндстанга барып, менә үзем бу хакта әйтәләр, ничектер, хәтта сез икәү бик тырышып карап, ниндидер ысулларда уйлап алдыгыз. Әйе, ул бит инде бер көндән үк бу нәтиҗәгә без килеп җитмәдек. Тырыштык, икебез дә чынлап та тырыштык. Аңа да бик җиңел булмады. Мин аны күренде, ул сизелде. Без ниндидер әкият артыннан кебек инде бер мөгъҗиза килеп чыкмас микән дип чыгып киттек. Йога белән дә без шөгыльләнәдек. Икебез дә чыгып киттек Һиндстанга. Анда инде төрле шәһәрләрдә дә булдык. 20 көн булып кайттык без анда. Шул сәяхәттән соң икебез дә бөтенләй ничектер аңладык. Юлларыбыз арала. Сорауларның бирелми калмасын дигәнен генә үземнең. Чөнки мин бу әрнегән җирләрен тарафына җырлар да язган кешемен, шуңа күрә шәхсән үзем өчен куптарасым килми минем ул җирләрне, ләкин шулай да минем сорау бирәсем килә. Миннән артык безнең телевизор караучыларыбыз бирсен иде. Ул бәхетлеме соң, бәхетлеме? Ул сиңа кычкырып әйтмәсә дә син сизергә тиешсең. Бала да бар бит инде балалар. Шулаймы анда үзеңнең кызың хәзер нинди матур, шул хәтле чибәр кыз, икешәр белем, югары белемнәр алып, нинди аны әйтеп үтәрбез Сәлия хакында. Бәхетлеме ул кеше? Бит еллар үтә, ул еллар үтә үкенү генә дигән сүз түгел, ул ниндидер тырный торган әйберләр күбәя йөрәктә. Мин Зифа апа беренче көннән үк әйттем. Зинһар бәхетле бул дидем. Бүгенге көнне яңадан башыңны югалтып, гашык булырыңны күз алдына китерә аласың. Бит инде һәрберебезнең тарих бар. Артыбызда ирләр, балалар, кайнәләр, әбиләр, бабалар, анда бер гомер бит инде үткән. Хәзер яңадан теге яшь чактагы кебек ул булмаячак. Ничек ул менә бу яшьтә яңадан гашыйк булып, яңадан бу икенче кешене бөтен теге багажы белән, багажы белән тагын үзеңә ничек аны яраклаштырырга, ничек аны кабул итәргә, мин белмим. Белмимме, әллә барыбер да уйлану бармы? Әгәр мөхәббәт җиңсә, хисләр чынлап та әйтмәгәндә ул кадәрле көндә яратып торам дигән 17 яшь түгел. Әмма ләкин хисләр шул кадәрле ул яктан да бу яктан да көчле булса, бу әйберләрне җиңеп булыр иде дигән уйлар кирип чыкканы юкмы? Ну кешесенә карап. Мәсәлән, димләүләр бар. Димләп берәрсенә тормышка чыгар идеңме? Юк. Тагын, бәрә бу сорауларны нык белә бит инде ул гүзәлне. Сиздек инде без моны дисездер шул. Менә минем нинди кызыклы герой бүген. Кемгә син тормышка чыгар идең? Мәсәлән, яше буенча кемгә? Улрагынамы? Бар яшь кеше бер 10-15 яшькә. Ошый, матур, чибәр. Бик үк хәерче дә түгел, уртача. Бик үк хәерчесенә гүзәл бармас да инде асын әйтеп тормыйм. Менә шу уртача гына кабул итеп, кайсы ягы син тиңрәк күрер идең үзеңә? Минем өчен иратта иң сыйфатлы урыны баш. Ул миңа шул хәтлем авторитетлы кеше булса иде, мин икенче сыйфатларына бик игътибар итмәсәм. Бу җирендә мин дә булай итеп утырып алыйм әзрәк кенә. Ничек ти? Бер сүздән дәшмичә аны гына тыңларлык. Шул кадәр акыллы булырга тиеш бит ул. Ул акыллы кеше шул кадәр акыллы булса, урам буенда йөреп торыр идеме ни соң? Мин сиңа сорау бирәм әле, аны әллә кемнәр эләктереп алган булырлар иде. Йөреп тормыйдыр инде. Менә интеллект буенча миңа аның белән кызыклы булырга тиеш. Мин аның белән утырып үземә кызыклы темаларга сөйләшерлек булсын. Бүгенге көндә син күз алдына китерә аласыңмы? Менә син өйрәнгәнсең, әкрен генә торасың, бер 20 планны сызгансың, анда барга, монда барга, роль артында йөрисең, беркемгә әйләнмисең, беркемгә киттең тегендә, кайттың тегендә. Һәм иртән тора бер мужик кирлеп барып килә тегендә кухнякларына үтә, теге шурты-муртылары белән син янга теге очрашуга килеп йөргән матур теге кулыңны кисеп җибәрә торган монда үтүкланган чалбарлары белән түгел, һәм ул гел шунда кала. Күз алдына китерде, аннан артабанғы сорауларга күчәбез. Булдыра аласыңмы шуны, кабул итәр идеңме? Ну яратсам ничек булдыра алмыйм? Яраткан кешене булдыра аласың инде.
Шанс güzel үзенә бирә ала әле. Димәк, әле алда кияүгә чыгарга мөмкинчелек бар дигән шулай бит. Эй, теге якта инде. Минем дусларым бар белә Гөлнар әйтте. Диде, ныгырак дип утыралардыр бу дип. Шулай бит. Шаярулар да, ләкин җитди сөйләшү, менә бу әле шаярулар арасында җиттилек бар. Синең әниеңнең шул хәтле маһирлыгы, әниеңнең акылы, мин әтиеңне читтә калдырмыйм, әниеңнең исем китә бер вакытны. Әмма синең язмышың алдында нык бүкләнеп эшкә йомыла, килде ул. Булырга тиеш түгел булай. Һәм бер вакытны сиңа әйтте иң катгый мәсьәләне. Балам, ялгызсың дигәч, син ничек дип җавап бирдең? Әни, мин ничек ялгыз булыйм? Минем бит Аллаһ Тәгаләм бар. Ялгызлар ишетсеннәр иде. Ялгыз кеше бер вакытта да ялгыз булмый дип. Чын-чынында син шулай уйлыйсыңмы? Чынлап та шулай без Зифапа, чынлап та шулай. Шулай. Берәр эш кулымнан килмәсә, өемдә мөрәҗәгать итәм, Ходаем Тәгаләгә мин әйтәм, мин бит хатын-кыз, мин булдыра алмыйм бу эшне, әзрәк ярдәмеңне күрсәт, зинһар. Белмим, ниндидер мөгъҗиза килеп чыга, борылмаган әйбер борылына, ачылмаган әйбер ачыла. Ничек ышанмыйсың инде? Мин чынлап та Алла Тәгалә белән бергә яшим. Субханалла, әтием, әнием бар, кызым бар, шул хәтле дусларым бар, ничек мин ялгыз дип үзем. Әти әнием бар гына түгел, әти әнинең бу яшьтәге исәнлеге сагында әйтеп үтәсе килә, телевизор караучыларыбызга үрнәк алырды. Нинди мәрхәмәт бала күрсәтә ала икән дип, миңа берәр җирдә шын мисалын әйтә аласыңмы дисәләр, мин гүзәл сине әйтер идем. Бу минең күз алдында. Икесенең дә сәламәтлеге сагында гомерләрен озайтып, аларга нинди генә син ниләр генә уйлап чыгармыйсың? Әкият. Ну бу бит инде хәл буш урында түгел. Мин бит аларның балалары, аларның мәхәббәт эшендә яшәгән бала, мин аларга ничек инде кешән бирә алмыйм инде ул мәхәббәтемне. Алар миңа нык кадерле кешеләрем, нык газиз кешеләрем. Менә Сәлам әйтәбез. Минем ахиретләрем арасында да, барысында да әтисе, әнисе белән шундый тыгыз, тату, аңлашып, гаиләләр бик әс. Гүзәл иҗатка күчәбез. Иҗат дәврендә син җырлап, син тотрыклы гына түгел. Син җырлыйсың килә, килеп чыгасың, ярар, әйдә җырлыйбыз. Җырлыйсың килмәй дип югалмыйсың, кайда шып. Әле Мәскәүгә киткәнсең, әле Һиндстанда 6 тапкыр булдыңмы? Әле анда киткәнсең, әле монда Индия күрер өчен генә түгел, менә инде рухи азыклар белән анда син индидер йөрү сәфәр кыласың. Һәм инде яңадан ниндидер вакыт, яра мин әйтәм, холкын белгәч йөреп торсын әле. Әйләнеп теге кыбырды эштә, йөрәк. Үзенекен әйтә, җырла гүзәл ди. Тагын Зифапа җырлыйсы килә. Җыр дөньясына яңадан менә әле алынып кирип киттең, без хәзер инде максатның тагын икенче ягына күчәбез. Әле прокуратурада эшләгән вакытта әле 1 октябрьдә бит инде безнең өлкәннәрнең көннәре, шунда хуҗама кирип шундый тәкъдим әйттем, әйдәгез әле безнең өлкәннәребезгә концерт эшлибез дип. Коллегаларыбыз, үзебез, үз көчебез белән, коллегаларыбыз белән концерт куйдык. Ул концерттан соң күп безнең пенсионерлар шул хәтлем күп иттереп җылы сүз әйттеләр миңа. Ниндидер күтәргеч булды. И бер очрашуда сезнең белән мин Зифапа хәтерлим, әллә берәр җыр язып бирмәсез микән дип, Аллага шөкер, онытылыр сагышларым дигән җырым чыкты. Мин аны инде әле авызда җүнләп ача белмәгән, тавыш чыгара алмаган, барыбер да шул җыр аша мин үземнең хисләремне, сагышларымны ул миңа нык ярдәм итте шул җыр өчен чыгарырга, бушанырга. Кызлары җырлап, байтаваздай тынлык ярып.
Менә Ходай Тәгаләнең ризалыгы булгачтын, ул ничектер ишекләр ачылып тора. Диләпа аша мин Зөһрәпа Сахабиева белән таныштым. Зөһрәпа язганы бер Диләпаның сүзенә, шигырына көмешләнгән урман дигән көй чыгарганы. И бер очрашуда Зөһрәпа яле җырлап карале моны җырына дип, без аның белән мин Казанга бардым. Казанда Зөһрәпа белән ул җырны өйрәнеп кайттым. Дәртләндем. Барыбер да менә сезнең 3 җыр бар. Зөһрәпа Сахабиева белән Диләпаның җыры репертуарымда бар. И ничектер әкренәп ничектер репертуар җыела башлады. И бер кич утырганда безнең Разикдин Әхмәтов ишетте дә җырлаганымны. Гүзәл, халыкка чыгарырга кирәк җырларыңны нишләп утырасың син, җә инде шәхсән концертыңны эшлә инде дип миңа мөрәҗәгать итте. Арада музыкантлар утыралар, әйдә күтәрәбез, Гүзәл, булышабыз дип күңелне алар да күтәрделәр. И шул авантюрага менә кердем. Бер ел була инде, хәзер менә мартта бер ел була әзерләнү. Шундый шәхсән концертымны куярга булдым, үзем дә ышанып бетмим әле. Әйдә шул ук тәңгәлдә әйтеп үтик, кайда булачак кызыксынучылар игътибарына? 21 мартта ГКЗ Башкортстанның кече залында «Очмыйча син түзеп кара» дигән программа. Искиткеч исеме, һәм шул вакытта синең илһамланып китә торган юлыңа кадәрлек беренче җырың, беренче теге кискен борылышларыңнан соң язмышыңдагы менә бу икенче җиде юл чатыннан соң дип әйтергә кирәк, онытылыр сагышларым. Без әле, мин инде бик җырат итәлмим, кыюлыгым җитәр дип көтеп калам, берәр генә куплет булса да җырлап ишеттермәбезме? Әнә теге якта көтәләр. Бу җыр минем өчен гимн булып барды. Чөнки аерылышкачтын, ул бит инде бөтенләй икенче тормышка яшәргә өйрәнергә кирәк. Бу җыр миңа шул хәтлем үтәргеч булды. Булар бәхет яңгырлары, юар язмыш тапларын, онытылыр гомеремнең әренеп йөргән чаклары, кабыныр яңадан утлар, күңелем учагында, үтәрмен тормыш юлымны, бәхетем кочагында. Менә нык итеп алкышлыйсы килә. Бик күпләрнең күңеленә хуш җыр булды ул. Аның өчен күпме җылы сүзләр ишетергә Зифа апаңа туры килде. Тавышыңда шилтерәп торган чишмә кебек, бер яклап син иҗат кешесе, икенче яклап менә былай итеп күрсәткәннәр бит әле сиңа бер теге тормышка чыгу турында, кемнәр белән кем таныштырырга да, сиңа кызыксынып караучы кырында дус апаларың сине яратканнар булдылар бит инде, һәр вакытта син гел катгый тордың бит инде, һәм шунда нәрсә дигәннәр әле сиңа? Бер апа әйтә, карады да миңа ошадым инде, мин менә ди сине ди таныштырасым килә, минем бер элем бар диме. Ярар, мин әйтәм, шуннан соң әйтмим бит инде кая эшләгәнемне, кем икәнемне. Син әллә былаймы ди, миңа әйтә. Мин әйтәм, әйе. Әллә икеме ди, йолдызмы инде, мин әйтәм. Юк. Әллә өчме ди, мин әйтәм, әйе. Берсенә дә сөйләмә моның турында ди. Куркытырлык. Шу кадәрле матур яшәгән гаиләдә туган Сәлия хакында тапшыру ахырына йөгергәндә әйтми мөмкин түгел. Бүген ул картати нәнәйнең дә зур горурлыгы, белемнәре хакында һәм бүген аның булмышы хакында ишетеп үтик. Бәләкәй Сәлия кызым инде хәзер Аллага шөкер үсте. Тормышын үзе алып бара, Мәскәүдә яши, яраткан эше белән шөгыльләнеп, бик сагынып еш булмаса да кайта. Без аның белән нык тыгыз элемтәдә көненә берничә мәртәбә шалтыратышып, хәлебезне белешеп, бик якын хис итәбез бер-беребезне. Сәлиябез безнең йолдызыбыз инде. Аллага шөкер.
Бүгенге көндә тәҗрибә туплана. Эшең буенча булган тәҗрибәңдә бер кая да китмәгән һәм елларың белән яңадан яңа менә алтын баскычлардан менгән кебек бит инде синең язмышыңда 25 ел булган хезмәт, кеше белән эшләгән хезмәт, аралашулар белән югалып калмый өчен килә син мәшгуль өр-яңа тагын бер юнәлеш белән ниндидер яңа үзеңә юл сайладың. Үзең өчен якын булган, күңелеңә якын булган эш мәшәкать тудырып ташладың. Әйдә әле әйтегез. Отставкадан соң өйдә ятып булмый бит инде, нәрсәдер эшләргә кирәк, белемем бар, тәҗрибәм бар, аны ничек кулланырга икән дип үземә сорау бирдем дә, килеп чыкты интернет челтәрләрендә переговор дигән тема. Медиатор дип ятала. Бу посредник, нейтраль посредник. Мәсәлән, ике кеше үзара нидер нәтиҗәгә килә алмый икән, мөлкәтен бүлешкәндә, аерылышканда, балаларны да бит инде Иң мөһиме судка мөрәҗәгать итмичә. Судка мөрәҗәгать итмичә, чыгымнар чыгармыйча, икесенә дә ярашлы хәлгә туры китерә торган кеше инде бу менә медиация дигән, медиатор дигән нәрсә. Мөрәҗәгать итәбез дисәләр, кайда табарга мөмкин диярләр? Безнең калада городской центр медиации бар. Ул проспект Октябрьдә 74 өйдә урнашылган, әйе. Гүзәл, әмма тиз генә җавап бирә торган кызыклы сорауларым да бар. Тапшыру ахырына якынлашты. Кешенең холкы ничек үзгәрә еллар үтүдә? Менә син элек нинди идең, хәзер ниндисең? Кешене яхшылатар өчен сынау Ходай Тәгалә. Холкыңның берәр дошар ягы бар дип уйлыйсыңмы? Мин яратам менә иртәгә калдырырга. Танысыңмы син үзеңнең хаталарыңны? Менә синең эш мәшәкатьләрең, эштә, хезмәтеңдә шуның белән бәйле бу. Әлбәттә, хаталарым бар. Мин аларны беләм, алар өстеннән эшлим дип уйлыйм. Бик авырлык белән чыгаштың, авыр сүз ишетү нәтиҗәсендә. Эндәшәсеңме, әйтәсеңме, китәсеңме, калдырасыңмы? Ул сүзенә караптыр. Гәпләшеп торасыңмы? Сүзенә караптыр. Ну, күбесенчә җавап бирәмдер. Кем сине бу тормышта бүгенгесе көндә иң нык аңлаганы? Әтияни? Мәсьәләне шишә алмыйсың. Менә проблема килеп туды алдыңа. Бу хәлдә нишлисең? Үзеңне көтәсеңме? Алла Тәгаләдән ярдәм көтәсеңме? Кемгәдер йөгерәсеңме? Шул Беренчедән Алла Тәгаләгә кулларымны сузам да, Алла Тәгалә менә шундый проблема, мин аны белмим ничек. Гаепсезгә гаепләнгәнең булдымы? Булдымы? Ир-атта барыбер да. Шуларны эләктермичә булмый бит синең белән. Иң яхшы сыйфат һәм иң начар сыйфат. Җитез булсын, акыллы булсын. Ярата торган кеше һәм кешенең кадерен белә торган кеше булсын. Ышанычлы бигрәк дәйме? Шулай да начар, бик тезеп утыра алмыйбыз инде. Хәзер бик күп әйттегез бит инде ират турында диярсез. Без әле эфирдан чыгуга көтеп тә торган мөмкиннәр тезелеш. Алдакчы булмасын. Алдакчы булмасын. Ишеттегезме, егетләр? Бер хатын кызга да ошамый. Кеше нәрсә уйлар? Ди кой бер кеше һәм бик күп әйбернән кала. Уф, Аллакаем, алай әйтмим әле. Кеше нәрсә уйлар? Юк, менә бүген мин ялгызмын, иратлы, хатын кызлар янын барырга кирәк, парлылар, берәрсе көннең күзе төшер, ире миңа карарга мөмкин, хатыны көнләшергә мөмкин, бармый да калырга мөмкин. Мен кеше нәрсә уйлар? Сиңа бу кагыламы? Юк. Мин юк дип әйтсәм дә, барыбер тормышта төрле хәл була, барыбер да андый уйлар килеп чыга. Тиз үпкәләүчәнме син? Әйе. Тиз елай торганмы? Әйе. Нидән мәсәлән? Мин менә тәрәзәгә карап, берәр кош сайрап утырганнан да елап китәсем. Күзеңдәге күз яшьләрен төшергән. Кызумы син? Кызу. Менә хәзер бу җитди сорау ахырында тапшыруның барысын да яңадан башласаң, кайсы якларыңны үзгәртер идең тормышта, язмышта, гомумән гүзәлдә? Аны менә бер-ике сүз белән генә әйтеп тә булмый. Чөнки бу тормышка, бу дөньяга килгәчтен үзеңне лучшая версия себя дигән бер сүз бар. Менә шул лучшая версия себя ясар өчен аны алмазны бриллиант ясар өчен бит бу якларыннан да кисеп бүтән яклары матур иттереп, ялкын иттереп яныр өчен күп эш салырга кирәк аның өчен. Хатын кыз
деген матур сүз, бу образга тагын бер караш өчен очраштык дип максатыбызны әйттек. Биредә безнең янәшебездә күпме хатын-кыз сине яратып тыңладылар һәм хәтердә дә калдырырлар. Мартның 21-дә кунакка да бәлки килеп өлгәшерләр, шулай бит? Тагын әйтеп үтәле адресын. ГКЗ Башкортстан, кече зал, Сәгать сәгать 17-дә. 17-дә. Әйтәсе сүзләрең бармы утырган теге яктагы хатын-кызларыбызга бүгенге тапшыру аша? Менә әле булган хистә тибрәлеп торган күңелләр бар. Бүгенге гүзәл күңеленнән ни әйтер идең? Нинди булыгыз дип әйтеп калдырасың Без килә? шундый бәхетлебез. Без хатын-кыз булып туганбыз, килгәнбез бу дөньяга. Безгә шундый мөмкинчелек бар бу дөньяны яхшыртырга, гүзәлләштерергә, мәхәббәт тудырырга. Без шуның өчен генә дип уйлыйм, мен бик бәхетлебез дип. Мин инде килүеңә рәхмәт әйтеп, әйтергә кирәк, мин байтактан әйтеп киләм, гүзәл, бик матур аралашу булачак. Туган телне яратып караучыларга охшап калачак. Кит инде, Зифа апа, анда шундый йолдызлар, тапшыруларны карап барам, беләм мин инде дип гел шигәрә килә тордың. Шундый матур аралашу тәкъдим иттек бүген дип сөенәм. Һәм синең очрашу чараңның исеме белән үзеңә мөрәҗәгать итеп калам. Йөрәкләргә үтеп керә, ошмыйча син түзеп кара дигән исеме. Синең белән аралашканда да бу хакта сөйләштек. Еллар үтә барган саен да үзеңне югалтма. Бүген син ничек барсың? Бүген нинди дәрәҗәләргә өлгәштең? Бүген бәхетне син бәхетлемен дип ничек тоясың? Берәмләп чишмәләрдән җыелган зур елгага чыгаргансың, гүзәл елгасына. Матур елгага язмышың шулай аксын да, еллар үткәчтә җыр белән канатлы булып һәр вакытта аякларың җирдән куптарылмыйча гүзәл, ошмыйча син түзеп кара дип җырлап, балкып яшәргә булсын. Амин. Һәм мин Зифа апаңа, сине яратканнарга, бүген яратып калганнарга инде әйтер теләкләреңә кушылып мин дә әйтәсе килә, күзәтүләребез барган саен, еллар үткән саен яхшы нәтиҗәләр, яхшы үзгәрешләрдә синең бәхетле икәнеңне күрәсе килә. Менә шундый Гүзәл Габидуллина бүген яңа героем белән таныштыгыз. Рәхәт җирләр эзлибез, рәхәт кешеләр эзлибез. Әйдәгез эзләмик. Алар безнең янәшәдә генә. Тоярга кирәк, сизәргә кирәк, аларның күңеленә керергә кирәк, аралашырга, сөйләшергә кирәк. Һәм табыла шундый рәхәт җир. Менә бүген аралашкан кебек, уйламаган җирдә дус, уйламаган җирдә әхирәт кушыла торган җаннар табыла. Мин шулай дигәндә, аргы якта сез әйе дип баш кагасыз. Безнең рәхәт җиребез, сезнең безнең белән бергә уздырган вакытыгызга рәхмәт әйтү һәм рәхәт кешеләрем ул ничә еллар дәвамында барган, тапшыруны байыткан геройларым. Шушы рәхәт кешеләремнең язмышлары аша, тапшыру аша бүгенге көнегезгә рәхәт сәгать минутлар теләп Зифа Нагаева алдагы күрешүләргә кадәр дип саулашам. Ресторанно-гостиничный комплекс «Версаль» – пространство для празднования важных событий. В комплексе 6 стильных банкетных залов для любого формата торжества, корпоративы, юбилеи, выпускные и роскошные свадьбы. Просторная ухоженная территория с роскошным ландшафтом, зоны для выездной регистрации и фуршета – все продумано для идеальной атмосферы вашего дня. А комфортабельная гостиница, изысканная кухня и высокий сервис делают праздник по-настоящему завершенным. Приглашаем вас увидеть все своими глазами и обсудить детали.